Алдагы кытлау сәләмен без Иске Кулатка районы Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен кадерле милләттәшебез Юмангулова Рабия Адылша кызы каршылый. Аны күркәм гомер бәйрәме белән ихластан тормыш иптәше Равил Сафиулла улы. Новоспаск бистәсеннән кызы Эльмира, тормыш иптәше Фәим, балалары Реналь һәм Алина. Радищева бистәсеннән уллары Рамил, киленнәре Иркә, оныклары Ранил, Амина, Расил, Ульяновск шәһәреннән Эльвира, Ленар, Илназ һәм Эмилия кытлылар. Сагындырып, ашкындырып тора әткәй-әнкәй йорты, туган як. Балачакның гүзәл мизгелләрен тәүге тапкыр җанда тойган чак. Тәпи атлап киткән сукмакларым, яшьлек гөлем чәчкә аткан як. Кадерлерәк җәннәт бакчасыннан әткәй-әнкәй йорты, туган як. Таудан төшкән шишмә сукмаклары, гөл җимешле бакча артларым, сагындырып тешләремә керә туган йортым, туган якларым. Сиңа илтер юллар җуелмасын, ашкынганда күңел сагынып, кайтам әле, кайтам авылыма, очар кыштай канат кагынып. Шундый матур юллар белән башлаганнар, сагынган бала оныкларыгыз сезгә багышланган кытлау хатын Рабия апа. Минем кадерле хатыным, яраткан әниебез, сөекле әбекәебез 1952 елның 26 мартында дөньяга аваз сала. Гаиләсенең ныклы учагын утын сөндермичә, пөхтәлек, татулык, мәхәббәт саклап калучы яраткан хатын да, үрнәккә куярлык газиз ана да була ала ул гомер барышында. Бүгенге көндә инде ул яраткан оныкларының кадерле әбиләре дә булып яши. Кадерле хатыным, күркәм туган көнеңдә, әгәр рәнҗеткән мизгелләрем булса, гафу үтенеп, барысы өчен рәхмәт укыйсым килә. Синнән дә кадерлерәк, ышанычлырак кеше минем өчен юк. Хәтерлим яшь чагымны, шашып яраткан мәлне, бүген дә шул ук хисләрем чорнап ала күңелне. Хөрмәтем генә артты ул кушылып мәхәббәткә. Әле ярый син хатыным туган минем бәхеткә. Кытлы булсын туган көнең, бергә яшик алда да. Сырый тигез гомерләрен күп бит диләр Аллада. Яраткан, газиз, сөекле, бердән-бер иң якын кешебез, әниебез, әбекәебез. Менә синең матур туган көнең җитте. Бу якты бәйрәмең көнендә сиңа иң беренчедән барчабызда олы рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Әниебез, әбекәебез, зур рәхмәт сиңа. Мәңге яшә, зинһар өчен безнең янәшәдә. Киңәшләрең, гамәлләрең, сабырлыгың, ярдәмең белән үрнәк булып, бер дә авырмыйча, безнең өчен гел сөенеп яшә. Газиз әнкәебез каршы ала бүген матур туган көннәрен. Санап бетереп буламысың икән аның узган йокысыз төннәрен. Әткәебез белән безнең хакта уйлап гомерләрен кичерде. Матур тәрбиясен биреп безгә чын кешеләр итеп үстерде. Әнкәебез, гомереңнең хәзер җитте иң матур чаклары. Калды инде артта югалтулар, тормышыңның кайгы-зарлары. Алда безгә карап, гел шатланып, яшә газизыбыз йөзгәчә. Без дә синең кадерләрен белеп яшәрбез хәлдән килгәнчә. Яратабыз сине олы сөю, ихлас хөрмәт тулы йөрәктән. Алда яңгыраячак җырларыбыз булсын иде сиңа бүләктән. Кадерле Рабия Адылшина, без дә бар матур теләкләргә ихлас күңелдән кушылабыз һәм якыннарыгыз сайлаган җырны бүләккә юллыйбыз. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине. Кичерче мине. Төнге күкләрдән тамчылар тама, күз яшы ялтырый шәм яктысында. Юләр елларым исемә төшә, шу еллар әнкәй бик үкендерә. Әнкәй, әнием, барысы өчен кичер син мине, кичерче мине. Чәчәк бәйләмен тотып кулыма, йөгереп кайтам синең яныңа.
Ошыдың әйткен сөзіңіні Hiç tınlamadım Uykusuz tünler Açık göz yaşın Eneyin aşan Min bir özgerdim Enkey eneyim Barısı şün Kişirsin mine Kişirşin mine Şeşek beylemin tutup kulaman Yügürüp kaytam senin yanına Vakıtlar uzağaç barısın anladım Enkey күңелін көп яраладым Harcayır ışığını min über idim Boşka rencitmem seni beklerim Enkey eneyim barısı şün Kişirsin mine, kişirşin mine Şeşek beyemin tutup kulaman Yügürüp kaytam senin yanına